Хәерле кич, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Сәгать 6 тулып 30 минут эфирда Сәләт Лайв. Сәләт Лайв без Сәләтне күрсәтәбез. Һәм инде сезнең белән мин, Таһир Насибуллин, һәм бәлки игътибар иткәнсездер, минем бераз тавышым утырды, чөнки кичә безнең Биләр форумында булды Dance Battle. Рәхәтләнеп биедек, акырдык, бик кызу булды һәм инде бүген безнең форумыбыз ахырына якынлашып килә. Бүген форумның соңгы төне, иртәгә катнашучылар өйләргә кайтып китәчәкләр. Һәм инде әйдәгез гадәттәгечә үткән көннең бер видео репортажын карап алыйк. Ул да булса Dance Battle турында кыска гына бер видео. Игътибар экраннарга, дуслар. Менә шулай узды безнең кичәге кичке чарабыз һәм инде күргәнемчә безнең комментарийлар да килеп җитте монда YouTube'та. Рафис Нуруллин яза безгә. Хай, сәлам, барыгызга да сәлам, Рафис. Һәм инде Фәридә Вәлиевадан безгә лайк килгән һәм шулай ук йөрәк. Рәхмәт йөрәкләрегез өчен. Ришат Нуруллин, привет, абый дип язган. Сәлам, Ришат абый. Һәм инде шулай ук Рафис Нуруллиннан сәлам, сәлам. Димәк, дуслар, комментарийларда без сезне актив булырга чакырабыз. Һәм инде безнең форумыбызны әйткәнемчә, бүген соңгы төне һәм әйдәгез бераз нәтиҗәләр китереп китик. Безнең күп кенә спорт программалары булды, мәдәни программалар һәм аланнар бу программада кайсы урыннар алган икән? Димәк, беренче булып әйдәгез аланнар презентациясен билгеләп үтик. Иң яхшы җыр номинациясендә Сәләт Раушан аланы, иң яхшы бию Сәләт Саба, Гран-при Сәләт Азнакай. Әфәрин бу аланнарга. Азнакайның презентациясе чыннан да искиткеч иде. Һәм алга таба барабыз. Волейбол өченче урын Сәләт Азнакай аланы, икенче урын Сәләт Рухият һәм беренче урын Сәләт Саба. Волейболдан күчәбез футбол уенына. Өченче урынны яулады Сәләт Батыр аланы, икенче урын Азнакай һәм беренче урын Сәләт Рухият. Шахмат ярышында өченче урынны яулады Сәләт Рухият аланы, икенче урынны яулады Яр Чаллы һәм беренче урын Сәләт Саба. Стритбол ярышында өченче урынны Сәләт Азнакай аланы яулады, икенче урынны Сәләт Рухият аланы һәм беренче урын, ягъни чемпионнар Яр Чаллы. Һәм инде әйдәгез бераз кичке чараларга күчик. Шулай бит, интеллектуаль турнир. Өченче урын Яр Чаллы аланы, икенче урын Рухият аланы һәм беренче урын Сәләт Раушан аланы. Һәм инде эко-квиз узды безнең бу форумда һәм бу квизда өченче урынны яулады Азнакай аланы, икенче урын Сәләт Рухият һәм беренче урын Сәләт Раушан. Котлыйбыз сезне, аланнар, сәлкешләр. Чыннан да бик кызу программа булды һәм бик зур әфәрин сезгә барыгызга да. Һәм инде, дуслар, безнең сезгә бер кечкенә генә бүләгебез бар. Ул да булса бер кыска гына видео. Шуңа күрә әйдәгез барыбыз да хәзер игътибарны юнәлтик экраннарга. Ярату. Хөрмәт. Бәхет. Акыл. Рух. Дәрт. Тарих. Тел. Мәхәббәт, дуслык, мохит. Сәләт Биләр форум ул мөмкинлекләр мөхитенең иң югары баскычы. Нәкъ менә монда һәр теләгән бала үзенең юлын таба ала. Көчле программа, кызыклы чаралар, бик файдалы остаханәләр һәм балалар өчен көтеп алынган остазлар. Я думаю, что Сәләт Биләр форум, она не только про реализацию амбиций какой-то. Все участники и организаторы, они в первую очередь получили удовольствие от процесса, и мне кажется, это у всех чудесно получается. Салят – это неравнодушные люди, которые каждый год собираются здесь и меняют мир к лучшему. Бу видео сезгә бик ошагандыр дип ышанып калабыз. Һәм инде дуслар, без көн саен Сәләт Лайв студиясенә мөхтәрәм кунакларны чакырабыз, кешеләрне, әйдаманнарны. Һәм бүген шулай ук безнең бу рубрика эшләп килә. Димәк, рубрика Сәләтле кунак. Һәм инде бүген безнең белән студиядә Сәләт Рухият ул аланының мантыйк укытучысы һәм э, безнең остазыбыз Рәдис абый. Э, ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, Таһир абый, синең белән э, изге Биләр җирендә очрашуга мин бик шатмын. Рәдис абый, сез күптән киләсез бит инде Биләргә. Ничә ел сез Сәләттә гомумән һәм ничек сезгә э, ни тота сезне Сәләттә, ник сез ел саен безгә кайтасыз һәм безнең белән бергә э, барлык форумнарда да катнашасыз? Ну, Сәләт белән беренче танышып, э, менә хәзерге көнгә кадәр бергә атлау э, бу башланды 1995 елдан. Һәм инде э, Сәләткә килүнең төп сәбәбе килү дип әйтим инде, кайту дип әйтим инде. Бу сәләтле балалар белән эшләүнең шатлыгы. Мин шушы сәләтле балалар белән эшләүне эшләү дип кабул итмим инде. Алар белән аралашу, бу бик тәмле, бик иҗади, бик якын эш. Менә шушы эш сөендереп һәр елны сәләткә омтылдыра. Рәдис абый, тагын бер сорау бар. Ничек сез рухияткә эләктегез? Күп кенә аланнар бар бит. Ни өчен рухият, ничек сез анда эләктегез һәм ни өчен дәвам итәсез рухият аланында? Ну, бу рухият белән очрашу дип әйтсәк тә була инде. Үзенә күрә бер очраклылык та булды. Бер яктан, мин үзем Әлмәттән, Сәләт рухият Әлмәттә оешса да, берничә ел рәттән мин әле Раушанга барып йөрдем, чөнки мин эшли торган юнәлеш бу инде интеллектуаль юнәлеш, Раушанның төп юнәлеше буларак. Ә инде бер елны, ну, Ниндидер сәбәпләр аркасында Раушанга килеп булмады. Шул вакытта Рухият ачылган вакытта Җәүдәт белән очраштык Әлмәттә. Ул инде быел э, Раушанга килә алмадың. Э, шулай булгач булдырылган кадәр Рухияткә ярдәм ит әле дип э, Рухияткә алып килде. Безне очраштырды. Һәм миңа инде иҗади театрал юнәлештә җыелган балалар белән шушы җитди интеллектуаль юнәлештә эшләү ошап китте һәм шуннан бирле менә хәзер инде рухияттә. Әйе, Рәдис абый, бүген бит Сәләт рухият аланы безгә үзенең спектаклен күрсәтте. Мин дә аны караган идем, миңа бик ошады. Сезгә ничек ошадымы? Нәрсә әйтә аласыз бу спектакль турында? Ничек куелды ул, авыр булдымы? Искиткеч, искиткеч. Менә Сәләткә елдан-ел төрле балалар җыелган кебек, елдан-ел төрле режиссерлар килеп эшлиләр. Менә алар һәр елны үзенчәлекле спектакльләр әзерлиләр. Менә узган ел Таһир абый килеп киткән иде. Аның да спектаклен бик кызыксынып, бик онытылып караган идек. Быел менә Абдул абый бик яхшы, бик эчтәлекле спектакль куйды. Мин инде бу спектакльнең беренче минутыннан ахыргы секундларына кадәр онытылып, рәхәтләнеп, тәмләп карадым. Мин дә кушылам бу сүзләргә. Абдул абый, бик зур рәхмәт сезгә бу спектакль өчен. Һәм инде Рәдис абый, без бер уен әзерләдек. Бер уен әзерләдек. Без алдык кайбер сәләт сүзләрен, алардагы хәрефләрне урыннарын алмаштырдык һәм инде бу нинди сүз икәнен сезгә әйтергә кирәк булачак. Аңлашылдымы, кораллар? Ну, әйдәгез башкарып карыйк. Гадәттә сәләттә сорауларны мин бирә торган идем. Бүген миңа сорау биреп карагыз инде алайсаң. Димәк, дөрестән дә дулкынландыргыч Рәдис абыйга сорау бирү бераз сәер тоела. Димәк, беренче сүз. Беренче сүз шалсын бу. Шалсын бу. Нинди сүздән икән бу? Бу яңгыравы буенча ашханәгә кергән вакытта аш булсынга нык ошаган бу. Әйе, нәкъ шулай. Афәрин, Рәдис абый, чыннан да бу аш булсын. Һәм инде алга таба барабыз. Фикеншәке. Фикеншәке сүзе. Ничек уйлыйсыз, Рәдис абый, бу сүз, бу хәрефләр кайсы сүздән яисә фразадан? Без моны сәхнәдән бик күп сорыйбыз. Һәрвакыт чара башлар алдыннан без кешеләрдән сорыйбыз. Кәефләр, кәеф ничек була торган? Әйе, нәкъ шулай, Рәдис абый. Ал да гел һай, ал да гел һай. Кәеф ничек? Бик яхшы барабыз. Димәк, алга таба һәм киләсе сүз ул да булса Дөгалал. Дөгалал сүзе без аны экранда күрәбез. Э, кайдан икән бу хәрефләр? Бу шул кәеф ничеккә җавап була бугай инде бу ал да гөл һай. Әйе, нәкъ шулай. Бик дөрес, бик дөрес, э, Рәдис абый, чыннан да ал да гөл бик яхшы барабыз. Безнең калды тагын бары тик дүрт сүз. Әзермесез? Аллага тапшырабыз. Димәк, киләсе сүз экраннарда һәм бу мипрәлдә. Мипрәлдә. Нәрсә була ала икән бу? Рәдис апа, нинди фикерләр бар? Э, бу сүз генә түгел, дөресен генә әйткәндә, кешеләр дә була ала, шәхесләр дә. Әдип Әлмиргә ошаган бу. Әйе, әйе, Рәдис абый, бу чыннан да Әдип Әлмир. Һәм инде без алга таба барабыз. Э, киләсе сүз, сез аны экраннарда күрәсез, һәм бу сүз табижәшк. Табижәшк сүзе. Таби дигәч, башта табиб килгән иде башка. Но бу Ә, бу сүзнең үзенә күрә бер тарихы да бар. Моны 97-дә ялгышмасам, КВН барган вакытта яңа сүз уйлап табарга кушылгач, шундый бирем бар иде. Шул биремне башкарып, бер команда уйлап тапкан сүз бу баш җитәк дигән сүз бу. Әйе, бик дөрес, Рәдис абый, баш җитәк сүзе. Бик зур рәхмәт бу тарих өчен, чөнки мин дөресен генә әйткәндә белмәгән идем кайсы елда бу сүзнең уйлап чыгарылганын һәм Һәм ял бүлдереп сүзеңне Әйе, әлбәттә. Таһир абый тагын бер өстәмә әйтәм инде. Һәм шул ук елны икенче команда уйлап тапкан сүз тагы да популяр популярлашып китте. Монысы инде сәлкеш сүзе. Димәк, сәлкеш сүзе 1998 елда. 97 ялгышмасам. 97 елда. Димәк, дуслар, әгәр дә сезгә дә кызык икән, э, кайсы елда э, кайсы сүзләрнең сәләттә барлыкка килгәнен Рәдис абый Биләр форумда э, килеп бу сорауларны аңа бирә аласыз. Һәм инде без алга таба барабыз. Безнең тагын ике сүз калды. Һәм киләсе сүз шемәшк. Шемәшк сүзе. Шундый матур сүзләр дөресен генә әйткәндә. Әйе, шемәшк сүзе кайсы сүзнең хәрефләреннән ясалган микән? Кызык бу, бик Кызык бу. Э, бу э, сүзне аңлар өчен әйдәгез бераз сәлкешләрнең көндәлек э, тормышы турында сөйләшеп китик. Алар иртә белән торалар, тешләрне чистарталар, иртәнге аш, төшке аш, программа, кичке чаралар һәм кичке чаралардан соң тагын бер кечкенә генә чара бар. Ул шундый тылсымлы чара. Төркем эчендә ясала торган Шәмчек булды бу. Әйе, Рәдис абый. Бу шәмчек сүзе. Таһир абыйның ярдәме белән бу сүзне дә башкарып чыктык. Мондагы авырлык шуның белән сәбәпләнә инде. Мин бу шәмчекләргә соңгы вакытта бик кергән юк. Әйе, Рәдис абый, сез, сез 20 елмы сәләттә? Аны ничә ел? 20 ел бугай. 95 булгач, 25 була инде. 25, 25 ел, дуслар, Рәдис абый безнең белән сәләттә, сәләт мөхитендә. Һәм инде соңгы сүз, аны экраннарда күрәбез, бу сүз Анмадей. Анмадей. Әйе, Рәдис абый, кайсы сүзнең хәрефләре икән бу? Кызыклы, кызыклы. Без күптән түгел генә баш җитәкләр турында сөйләшкән идек. Бу да Сәләт командасының бер шәхесенең исеме. Һәм инде бу Һәм инде бу әйдәп баручы әйдаман булды бугай бу ялгышмасам. Әйе, бик дөрес, Рәдис абый, чыннан да бу әйдаман сүзе һәм безнең тагын сүзләр бар дөресен генә әйткәндә, миңа бу уен бик ошады һәм дәвам итәбез. Уен миңа да бик ошады. Димәк, һәм киләсе сүз ул да булса тыйролак. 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 Нәрсә икән ул? Мин сезне анда берничә тапкыр күрдем дә хәтта. Бу форум вакытында. Мин форум вакытында кермәгән, булмаган җир калмады бугай инде. Ну, менә монысы кайда микән? Әһә, бу Корылтайга бик нык ошаган бу. Иң зур чатыр, ялгышмасам, икесе ике яктан ачык, озын чатыр, Корылтай. Нәкъ шулай, Рәдис абый, бу Корылтай чатыры һәм э, алга таба барабыз. Киләсе сүз. Ул да булса яры татук. Яры татук. Яры татук. Әйе. Нәрсәне аңлата ала икән бу? Бу, бу да шулай ук сәлкешләрнең программасы турында, аларның көндәлек тормышы турында. Рухияттә, бәлки, э, рухияттә иртә белән үткәрелә. Мин рухияттә булдым бит сезнең кебек узган елны. Һәм э, ашагачтан үткәрелә. Беренче яртысына карасаң, яратуга бик якын бу. Но, минемчә, бу чарага сәлкешләр э, бик озак җыела бугай, э, туры таяк булды бу ахыры. Нәкъ шулай, нәкъ шулай, Рәис абый. Линейка. Бик дөрес, туры таяк һәм инде соңгы сүз калды безнең. Сез әзерме, Рәис абый? Әйдәгез, Аллага тапшырабыз. Димәк, киләсе сүз эш халәт пәс. Эш халәт пәс. Бик кызык бу, бик кызык. Сүз дә була ала, ул сүз тезмә дә була ала. Димәк, э, бу сорау, бу, бу, бу бер җавап дөресен генә әйткәндә, безнең хәтта Сәләт бар, сәләт. Сәләт бар. Сәләт бар. Без фотога төшкәндә бармакларны менә болай алга күрсәтәбез һәм бер фраза. Сәләт эх шәп. Әйе, нәкъ шулай, Рәдис абый, чыннан да сәләт эх шәп. Э, һәм инде Рәдис абый шуның белән безнең әңгәмәбез ахырына якынлаша. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Һәм инде, дуслар, без эфирны дәвам итәбез. Ә хәзер эфирда, турыдан-туры эфирда э, булачак Тимерхан абый белән э, бер э, репортаж һәм ул безгә форумның сменалары турында сөйләячәк. Димәк, Тимерхан абый, сәлам. Сәлам Таһир, хәерле кичләр, хөрмәтле караучылар. Билгеле ки, инде безнең Сәләт Биләр форум үз ахырына якынлашты. Бүген соңгы көн һәм әлеге видео сәхифә кысаларында без сезнең белән Халыкара Сәләт яшьләр уку укыту форумының сменалары турында алып бара, сүз алып барачакбыз. Билгеле, әлбәттә, безнең соңгы елларда Сәләт форумы 6 смена форматында чынга аша. Быел безнең Сәләт Биләр форум икенче смена булды. Һәм инде алда безне онытылмаслык дүрт смена көтә. Һәм инде киләсе атнада безнең инде киләсе сменабыз башланачак. Ул да булса Медиа Биләр форум. Ул да безнең 21 июльдән башлап 25 июльгә кадәр узачак. Һәм аның кысаларында төрле яшь журналистлар, яшь блогерлар һәм медиа юнәлеше, медиа технологияләрдә осталар сезнең белән үз тәҗрибәләр, үз тәҗрибәләр белән бүлешәчәк һәм инде сәлкешләр өчен шәп кенә уку-укыту программасын алып барачак. Әлеге форумда безнең Сәләт клублары активистлары, Рәсәй, республика күләм конкурсларының җиңүчеләре, призерлары, олимпиадада катнашучы актив укучылар катнашачак. Ә, киләсе дүртенче смена безнең Лидерс Биләр форум, ул безнең 27 июльдән алып 31 июльгә кадәр узачак. Һәм әлбәттә инде традиция буенча ул безнең Татарстан Республикасында Россия мәктәп укучылары хәрәкәте белән бергә оештырылачак һәм Аның төп юнәлешләре әлбәттә инде ул лидерлык сыйфатларын үстерү, проектлар белән идарә итү һәм гомумән менә командада эшли э, алу һәм шулай ук шул форумның безнең төп катнашучылары э, төрле безнең балалар иҗтимагый оешмаларының лидерлары һәм инде мәктәптә эшләп тора торган мәктәп э, укучылар үзидарәләреннән активистлар киләчәк. Бишенче смена ул безнең IT Биләр форум 3 августтан 7 августка узачак һичшиксез ясалма интеллект, IT стартаплар, IT технологияләр бу безнең уку укыту программасының төп өлеше булачак. Һәм елдан узган елдан инде безнең булган традиция, ул да булса безнең махсус вики программа. Һәм инде безнең сменаларны сменаларның эстафетасын дип әйтик, тәмамлый, ул да булса Junior Skills Биләр форум, анда катнашыр өчен безнең Болгар туган тел һәм Иске Казан аланнарына гариза җибәрергә кирәк. Һәм инде Junior Skills Биләр форумда сез гомумән безнең һөнәрләр турында күбрәк беләчәксез. Skills, ягъни Junior Skills һәм шулар белән берлектә сез үзегезнең бәлки тормыш юлын да билгели алачаксыз. Искә төшерәм, әгәр дә сез киләсе форумнарда катнашырга телисез икән, 3-нче, 4-нче, 5-нче сменаларда катнашыр өчен сезгә актив рәвештә үзегезнең районыгызда булырга кирәк һәм инде әлбәттә безнең күбрәк инде Татарстан районнары үзләренең делегацияләрен җибәрә һәм инде әлбәттә мәктәп җитәкчелеге белән хәбәрдә булырга кирәк. Әгәр дә 6 сменада катнашырга телисез икән, сез Сәләт Иске Казанга, ягъни Болгар туган тел аланына барырга тиешсез. Сәләт Биләр форум безнең тәмамлана һәм Сәләт уку укыту форумы шуның белән тәмамланмый. Киләсе сменаларда сезнең белән күрешәчәкбез. Рәхмәт, рәхмәт, Тимерхан. Һәм инде, дуслар, без алга таба барабыз. Әйдәгез, бераз комментарийларны укып китик. Димәк, э, всем привет дип язган безгә Мәдинә. Исәнмесез һәм саумысыз, хәерле кичләр булсын. Шулай ук Руслан Философ безгә язган, вы, как всегда, просто космос. Рәхмәт бу комментарийлар өчен, дуслар. Һәм инде мин сезнең исегезгә төшерәм. Комментарийларны язырга онытмагыз, без аларның барысын да туры эфирда укыйбыз. Һәм инде, дуслар, тагын бер э, кунагыбыз бар бүген безнең, шуңа күрә киләсе рубрика шулай ук сәләтле кунак. Карыйбыз. Димәк, безнең белән кунакта, бездә кунакта студиядә бүген Сәләт Саба аланының директоры Гөлназ апа Гатина. Сәлам, Гөлназ апа. Сәлам, сәлам. Ничек синең хәлләрең? Хәлләр, әлбәттә, сәләттәгечә шәп, алда гел алда гел. Гөлназ апа, син узган елны Ел әйдаманы э, Самрук премиясендә Ел әйдаманы исеменә лаек булдың, шулай бит? Һәм инде бу елны син директор булып барасың Сәләт Сабада, директор. Һәм инде бу елны шулай ук Самрук премиясендә яңа э, Җиңүләргә әзерме син? Әзерләнәсеңме? Катнашачаксыңмы? Әле белмим бу сорауга җавапны. Бик катлаулы. Дөресен генә әйткәндә, директор булу да бик зур җаваплылык. Шуңа күрә әлегә белмим төгәл генә катнашырмын микән, юк микән. Уйлап карарга булыр, ләкин әлегә бәлки берәр ел көтеп торырга кирәктер. Аңлашылды. Ә Гөлназ апа, ничек уйлыйсың, әйдаман булу яхшыракмы, директор булу яхшыракмы? Әгәр болай карасаң, әйдаман булырга ничектер рәхәтрәк икән дигән фикергә килдем мин. Чөнки директор булгач, ул шундук үзеңдә бик зур җаваплылык тоясың. Бөтенесе өчен син гаепле, бөтенесе өчен син э, җавап тотасың. Шуңа күрә директор булырга күпкә җаваплырак. Ә әйдаман булырга бик рәхәт. Әгәр инде, әгәр сез кемдә булса әйдаман булмаган икән һәм сезнең теләгегез бар икән, димәк, бу мөмкинлекне кулдан ычкындырырга түгел, чөнки беренче чиратта сез балалар белән аралашасыз һәм бик рәхәт атмосферага чумасың. Шуңа күрә әйдаман булу, миңа калса, иң шәп рольләрнең берсе әлбәттә. Э, рәхмәт э, җавап өчен Гөлназ апа. Ә, менә шундый сорау бар тагын. Э, нинди бурычлар син үзең өчен куйдың директор булып барганда Сәләт Саба аланына? Без бүген тамашачыларга да күрсәттек, кайсы урыннар, кайсы чараларда кайсы урыннарны алды, кайсы аланнар. Бик еш ишетелде анда Сәләт Саба аланы исеме. Бу бурыч идеме? Сез аңа әзерләндегезме ничектер? Яисә ул үзеннән үзе шулай килеп чыктымы? Бераз сөйләп китмәссең микән? Әлбәттә, әзерләндек. Әзерлексез бернәрсә дә эшләп булмый, чөнки һәрвакыт камиллеккә омтылырга кирәк. Әзерләндек, монысын яшереп әйтмим. Ләкин иң беренче чиратта ул да булса балаларга ләззәт алырга һәм менә шушы атмосфераны, кәефне тою иде. Безнең төп максат менә шушы иде. Әгәр балаларга рәхәт икән, сәлкешләргә рәхәт икән, әйдәманнарга, безгә, димәк, бөтен бурычлар да, бөтен максатлар да урынына җиткерелгән дигән сүз. Шәп, тагын бер тапкыр котлыйм сезне, Гөлназ апа. Һәм, э, һәм инде әгәр дә сезнең Гөлназ апага сорауларыгыз бар икән, дуслар, языгыз комментарийларга аста. Э, һәм инде дәвам итәбез. Без монда бер кунакны да уенсыз җибәрмибез, Гөлназ апа. Шуңа күрә синең белән дә бер уен уйнаячакбыз һәм бу яңа бер уен булачак. Хәзер бу экранда күрәчәкбез төрле күзләр һәм бу күзләр сәләтнең шәхесләренең күзе. Бу күзләргә карап, алар кемнеке икәнен әйтергә кирәк булачак. Гөлназ апа, син әзерме? Әзер. Әзер, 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 пау, пау, пау. Алайса киттек. Сәлам Саба, Гөлназ апа Гатина һәм без башлыйбыз. Бу кемнәрнең, кемнең күзләре? Шундый уйга баткан күзләр. Әйе, чыннан да. Кемгә дә ошатырга белмим әле. Бераз ярдәм итим, мәсәлән, без күптән түгел генә бер чара алдыннан бер уен уйнаган идек. Анда сүзне аңларга кирәк иде хәреф буенча. Бу кеше ике тапкыр чыкты ул фотографияләрдә. Ике тапкыр чыкты. Гитара дип әйтсәм, бәлки. Илназ абый Сафиуллин. Әйе, дөрес, бу чыннан да Илназ абый Сафиуллинның күзләре. Һәм инде алга таба барабыз. Киләсе күзләр. Бусы Рабит абый Батулла. Әйе, чыннан да бу бик җиңел иде. Рабит абыйның күзләрен берсе белән дә бутап булмый. Һәм инде карыйбыз киләсе күзләр. Бу, ялгышмасам, безнең быелгы форум җырын башкаручы Илгиз абый Шәйхразиев. Бик дөрес, чыннан да бу Илгиз абый Шәйхразиевның күзләре иде. Һәм инде алга таба барабыз. Бу да җиңел булыр дип уйлыйм. Киләсе күзләр. Айгөл апа Габдрахманова. Син барысын да беләсең ахрысы. Әйе, монда, э, ну, киләсе күзләр. Әйе, дәвам итәбез. Бу да бик җиңел. Әлбәттә, бу Тимур абый Сөләйманов. Тимур абый Сөләймановның күзләре һәм инде тагын берничә күзләр калды. Әле безнең дәвам итәбез. Бу кем? Бу ялгышмасам, Илсур абый Нафиков. Әйе, бик дөрес, бу безнең сәләтебезнең якын дусты Илсур абый Нафиковның күзләре иде һәм алга таба барабыз. Киләсе күзләр. Ислам абый Вәлиев. Бик дөрес, Ислам абый Вәлиев һәм инде алга таба барабыз. Тагын өч кеше калды безнең, өч шәхес һәм Бу күзләр... Бу Игорь абый Смирновның. Әлбәттә, без Игорь абый белән көн саен күрешәбез, аның күзләрен дә бер кем э, күзләре белән бутап булмый. Әйе. Һәм инде алга таба барабыз. Тагын ике күз калды безнең, ике пар күз. Кем бу? Әгәр дә барысын да әйтеп, монысын әйтмәсәң, бик бик кызык булачак. Җәүдәт абыйның күзләре. Дөрес түгел, бу Әдип Әлмирнең күзләре, Гөлназ апа. Җәүдәт абый өчен. Әйе, һәм без алга таба барабыз. Бар безнең тагын бер пар күзләр һәм ул кем? Бу Сәләтнең шулай ук дусты. Әйе. Дамир абый Фаттахов. Бик дөрес. Әйе, Татарстан Республикасының яшьләр эшләре министры Дамир абый Фаттахов. Э, рәхмәт бу өчен сиңа кызык булдымы, күңелле булдымы? Әйе, әлбәттә бик күңелле булды, ләкин мин уйлыйм, әгәр ялгыш кына дөрес әйтмәсәм дип эчемнән генә уйлап утырам. Бу кешеләрнең күзләренә аннан ничек карыйм мин дип уйлап уйлагансыздыр. Ярый, Гөлназ апа, бик зур рәхмәт, бик күңелле булды, безгә дә бик ошады. Безнең белән булган өчен рәхмәт. Бүген концерт булачак, җырлыйсыңмы, биисеңме бүген? Кызганычка каршы, Сәләт Саба өчен җан ата-ата э, тавышым бүген җырлый торган түгел. Тик алай да үзебезнекеләр өчен җан атып утырачакмын бүген җан ата ролендә мин. Алайса, синең белән күрешербез кич белән концертта, Гөлназ апа. Шуның белән безнең сәләтле кунак рубрикасы тәмам. Һәм без алга таба барабыз. Э, кичә без сәркешләр турында бер видео караган идек. Ә бүген инде сүз әйдаманнарга. Э, игътибар экраннарда яңа видео. Сәлкешем. Мин сиңа хәзер бер серемне ачам. Мин синнән курка идем. Сез бит шундый күп, шундый төрле, шундый акыллы, шундый сәләтле, шундый... Ә мин бер мәлгә югалып калдым. Бер төркем бала, әллә ничә пар күз карап миннән нәрсәдер көтә. Булдыра алырмынмы? Миннән әйдаман чыгармы? Ә син Елмайдың, ышандың, кулыңны бирдең, көлдердең, елаттың да. Иң ихлас серләреңне сөйләдең. Әйдаманым, мин сине яратам, дидең. Ә бүген мин сиңа әйтәм, сәркешем, мин сине яратам. Яратам. Шуны бер кайчан да онытма, яме. Бу видеоны карагач, дөресен генә әйткәндә, үземгә дә бераз монсу булып китте, чөнки чыннан да иртәгә Сәләт Биләр форумы тәмамлана һәм инде сәркешләр илләргә кайтып китәчәкләр һәм шулай ук аланнар да күбесе иртә бүген соңгы көнен яши. Э, һәм инде дуслар, без алга таба барабыз. Кичә шундый комментарий күргән идем. Безгә бик ошый музыка белән тәмамлавыгыз дип тапшыруны музыка белән тәмамлавыгыз. Һәм инде без нәкъ шулай эшләячәкбез бүген дә. Э, һәм бүген безнең э, бездә кунакта иҗади Әйдаманнар һәм Сәлкеш э, һәм каршы алыгыз, димәк, бүген безгә безнең өчен җырлыйлар Сәләт Раушан әйдаманнары Энҗе Әхмәтҗанова һәм Ислам абый Миргаязов һәм уйный Сәләт Саба сәлкеше Чингиз Гиниятов. Сәлам, ничек хәлләр? Сәләмсез. Шәп. Э, димәк, ә кайсы җырны җырлаячакбыз без бүген? Бүген иң кадерле җырыбызны җырлаячакбыз Сәлкешемә дигән. Сәлкешемә. Димәк, без аны бүген берничә тапкыр ишетербез дип уйлыйм. Ә, үзегезнең кәефегез ничек? Болай көне буе нәрсә эшләдегез? Ә, сәлкешләр ничек? Җылыйлармы? Форум бетә дип. Инде бераз моңсурак. Чөнки форум бетә. Без, әлбәттә, кайтабыз Лаешка, Раушан белән. Ә инде башка аланнар өйләренә кайтып китә, кайтып китә. Э, аңлашылды алайса, әйдәгез, озакка сузмыйча гына сезгә сүзне тапшырыйк һәм, димәк, э, җыр сәлкешемә. Төштә күреп үстем Шушы Сәләт җирен. Насыйп булды монда килергә. Әйдаманнар булып, кошлардай талпынып, Аяк бастым Сәләт җиренә. Сәл кешеләр без сезне баладай күрәбез. Биредә без сезнең икенче әнкәгез. Сәл кешем, кадерлем, мин сине яраттым. Син минем гомергә саналамас канатым. Күңелгә кердегез, күзләрдән күрдегез, үзегезгә булган кадерне. Сөенә күңелем, ишетсен сәл кешем. Кадерле син миңа, кадерле. Сәл кешеләр без сезне баладай күрәбез. Биредә без сезнең икенче әнкәгез. Сәл кешем, кадерлем, мин сине яраттым. Син минем гомергә саналамас канатым. Кешеләрем, без сезне баладай күрәбез. Биредә без сезнең икенче әнкәгез. Сәл кешем, кадерлем, мин сине яраттым. Син минем гомергә саналамас канатым. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, Ислам абый, Энҗе апа, Чыңгыз, чыннан да тылсымлы бер сезнең башкаруыгызда тылсымлы иде бу җыр. Һәм инде дуслар, бүген Сәләт Биләр форумы тәмамлана һәм мин сезнең белән саубуллашам киләсе форумнарга кадәр. Эфирда Сәләт Лайф иде, Сәләт Лайф, без Сәләтне күрсәтәбез. Бу җәйдә сезгә тагын да якынрак булырга телибез. Һәр көнне бергә онлайн форум яңалыклары, яхшы кәеф һәм чиксез сәләт дөньясы. Биләр форумның һәр көнендә бер сәгатьлек турыдан-туры эфир. Сәләт лайв. Без сәләтне күрсәтәбез.